Тыңла балтамны. Ишетә идем җырлап үз тавышымның киң урманны урап кайтканын. Яшәү түгел иде, җыр иде ул шат күңелле дуслар янында. Өзелеп калды ул җыр, бүленеп калды, тавышы күтәрелгән чагында. Атасы улын озатты сугыш кырына. Шул сүзләрне әйтте ата сөйгән улына. Изге ватан туфрагына басмасын этләр, арыслан күк сугышыгыз, батыр егетләр. Ә без илдә хезмәт белән ярдәм итәрбез. Сезгә кыен була калса, без дә китәрбез. Сынатмабыз, дидем мин аерылган чакта. Кайгырмагыз сез безнең хакта. Басуларны әрчегән күп төрле чүп-чардан, әрчербез ватан җирен явыз дошманнан. Тап төшермәм, дидем мин биргән антыма, һәм хыянәт итмәм, дидем газиз халкыма. Матур сүзләр, батыр сүзләр яңгырап тордылар. Күктәге алтын йолдызлар шаһит булдылар. Атасына биргән антын хәтерләп егет сугышты дошманга каршы арыслан кебек. Мин бу антны Ост лагерын күреп, аның соры ташы өстендә бирәм киләчәккә, бирәм илгә коллык сөйрәп йөргән бер көндә. Ләкин дошман белсен минем көчне, дошман белсен минем ачуны. Мөмкин түгел, дуслар, мөмкин түгел халык нәфрәтеннән качуы. Дошман белсен минем күкрәгемдә нинди ачу нәфрәт ятканын. Мин сизәмен шушы нәфрәтемнең нәфис булып чәчәк атканын. Көнчыгышта алсуланып ата алтан. Күккә калкып таулар күренә, гүя калкан. Алга атлыйм, алда ята томан һаман. Ерак туган илдә калды газиз анам. Коралдашлар яу кырында, кайдасың мин? Кем мин сиңа, ятиммени?